Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 24 август, чәршәмбе көн. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Яңа уку елы башланырга нибарысы бер атна вакыт калып бара. Мәктәп һәм балалар бакчаларында әзерлек эше кайный. Республикабызның бик күп белем йортлары балаларны яңа җиһазлар, яңа китаплар, яңа әсбаплар белән каршы ала. Моңа милли мәгариф өлкәсендә булдырылган грантлар системасы нык ярдәм итте. Бүгенге тапшыруда журналист Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов грантлар системасыннан ярдәм алган Казан шәһәре, Киров һәм Мәскәү районнарында урнашкан мәктәп һәм балалар бакчалары белән таныштырыр. Казан шәһәре, Киров һәм Мәскәү районнарында мәгариф өлкәсендә актив рәвештә федераль һәм республика программалары эшләп килә. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме әлеге районнарның җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Киров һәм Мәскәү районнарында гомуми белем бирүче 37 мәктәп, 79 балалар бакчасы эшли. Аларның барысында да туган тел буларак татар теле өйрәнелә. Глобальләштерү, шәһәр мөхите шартларында балаларда татар теленә кызыксындыру уяту өчен алар белән бер дулкында булырга кирәк. Һәм безнең районнарда үзүче чаралар барысы да шуларны исәпкә алып уздырыла. Ел дәвамында төрле кичәләр, танылган шәхесләр белән очрашулар, бәйгеләр, фестивальләр, конференциялар уздырыла. Бу грантта безнең мәктәпләрдә һәм балалар бакчалары да бик теләп катнашалар. Хәзерге вакытта 7 мәктәп һәм 10 балалар бакчасы әлеге грантка ия. Грант дәвамында мәгариф оешмалары үзләренең кызыклы заманча проектларын район комиссиясенә тәкъдим итәләр. Һәм аларның бары тик иң-иңнәре генә республика комиссиясендә катнашу хукукын ала. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителгәч үк, мәгариф бүлеге тарафыннан һәр ай өчен аерым тематика тәкъдим ителде һәм ел дәвамында мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бик күп матур чаралар үткәрелде. Халыкара туган телләр көне, милли бәйрәмнәр, гореф-гадәтләр, йолалар, шигърият көне, Габдулла Тукай туган көн, рус теле көне, Пушкин туган көн, республика көне, төрле халыкларның күренекле фән, мәдәният һәм сәнгать әһелләре белән очрашулар, этнографик музейлар, милли киемнәр, ризыклар, традициялар, халыклар бердәмлеге көне. Безнең 126-нчы балалар бакчабызда Нәни бакча дип атала. Аның 2 филиалы бар. Берсе Восстание урамында, икенчесе Тунаковада. Барысы да бездә 170 бала йөри. Безнең бакча татар телендә тәрбия һәм белем бирү балалар бакчасы. Бакчабызда балаларга тәрбия һәм белем бирүне оештыру максатыннан без проект төзедек. Ул проектның максаты итеп без балаларның Идел буе халыклары мәдәнияте, тормыш көнкүреше, җырлы биюле, милли уеннар белән таныштыруны алдык. Ел дәвамында укыту тәрбия эшләре әлеге проект буенча тормышка ашырылды. Бәйге игълан итүгә без проектыбызны тәкъдим итәргә булдык һәм грант яуладык. Грантка ия булгач, балалар бакчасында укыту тәрбия эшләре өчен уңай мөхит тудыру максатыннан 2 зданиягә, 2 филиалга да мультимедиа кулланма материалы булдырылды. Хәзер балаларга заманча технологияләр кулланып белем бирү мөмкинлеге бар. Бу комплексларны без финанс грамотасына, математика нигезләренә өйрәтү өчен кулланабыз. Балалар белән бергә мультфильмнар төшерәбез һәм шуларны без әти-әниләргә тәкъдим итәбез. Безнең балалар бакчасы капиталь төзекләндерүдән соң ачылышка менә шушындый кызыклы проект төзелде. 3 телдә безнең QR-кодка телефонна китерүгә 3 телдә ел фасылларын, времена года, сезон әйтеп була, ишетеп була. Монда менә төсләр,
Басоннар. Демәк, сез балалар белән бу яктан да ачыктан-ачык сөйләшә аласыз, өйрәтү эш алып бара Үч аласыз. телдә эш алып барыла. Туган телгә мәхәббәт, милли горурлык хисләрен тәрбияләүгә нигез гаиләдә салына. Балаларга тел өйрәтүнең иң нәтиҗәле чоры мәктәпкәчә чор. Шунлыктан сабыйларны ана теленә өйрәтү буенча балалар бакчаларында ук эзлекле эш оештырыла. Полилингваль укыту заман таләбе. Ул районда балалар бакчасыннан ук тормышка ашырыла башлый. Чөнки яңа буын ил дәрәҗәсендә аралашу өчен берничә телне камил белергә тиеш. Безнең 101-нче балалар бакчасы Казанның Киров районында урнашкан. Бу истәлекле урын. Борынгы балалар бакчабызның төп юнәлеше ул полилингваль белем бирү. Бу эшне оештырыр өчен берничә шарт булуы зарур. Беренчедән ул кадрлар. Безнең тәрбиячеләребез барысы да татар телен белә. 40% безнең ике телен белүче тәрбиячеләр, алар рус һәм татар телендә белем бирәләр. 60% ул безнең өч телне белүче тәрбиячеләр, рус, татар һәм инглиз телләрендә белем бирәләр. Икенче шарт ул программаның методик һәм программа яктан тәэмин ителеше. Безнең үзебезнең педагогларның иҗат төркеме үзебезнең программаны төзетәк. Бу программа бер юлы өч телне өйрәтү программасы. Тагын бер шарт ул предметлы үстерүче мөхит булдыру. Чөнки балалар, аларга уеннар булу шарт. Уенчыклар булу шарт. Без үз эшебездә татар телен өйрәтүдә төрле методлар, төрле технологиялар кулланабыз. Чит илләрдә тел өйрәтү методларын, аларны татар телен өйрәтүгә яраклаштырабыз. Һәм менә шул максаттан без менә бу грантта катнашырга булдык та инде. Шул откан акчага бакчабызга интерактив такталар, бибот исемле роботлар, алар балкырты формасында эшләнелгән. Шулай ук өстәл театрлары һәм иң затлысы инде ул безнең булды. Менә балаларга тестлар үткәрү, аларны белемнәрен тикшерү максатыннан менә бу Ваттум исемле җиһаз сатып алдык. Анда тел белеме генә түгел, татар халкының традицияларын, тарихын, мәдәниятен тикшерү, аларның шул өлкәдә булган белемнәрен тикшерү максатыннан менә шул җиһазны кулланабыз. Тестларны үзебез төзибез. Балалар бик кызыксыналар. Хәзерге балалар бит алар башка төрле, алар компьютер, телефон заманында яшиләр. Шуңа күрә аларга шундый җиһаз аларга бик кызыклы. Интерактив тактада интерактив уеннар уйнау. Менә бу роботлар белән кулланып сөйләм үстерү максатыннан кулланабыз. Инде без аны башта математик шөгыльләрендә кулландык. Анда инде сөйләм үстерү шөгыльләрендә дә куллана башладык. Әтиәниләр белән тыгыз элемтәдә торабыз. Балаларның кызыксынып татар телен өйрәнүе, өйгә кайтып шул уеннарны, бакчада өйрәнгән уеннарны уйнагандарын күргәч, алар да бу татар телен өйрәтү мәсьәләсе белән кызыксына башлыйлар. Без алар белән бердәм мастер-класслар үткәрәбез. Менә шул балалар белән уйнаган уеннарны алар белән дә уйнап карыйбыз. Театрлар куешабыз, бергә куябыз. Аннан соң менә бу безнең коридорларда, холларда алар өчен, балалар белән бергә уйнар өчен шахматлар, китап пишмаклары, шашкалар, пишмаклары оештырылган. Интерактив тактада менә милли бизәк, яисә Казан күренешләре белән стендлар куелган. Алар барсы да балаларны, ата-аналарның бала белән бергә элемтәдә булып уйнарга һәм өйрәнергә татар халкыбызның тарихы белән, теле белән кызыксыну өчен. Тәрбиячеләребез, педагогларыбыз, ата-аналар, балалар бердәм эшне алып барганда гына уңышларга ирешә алырбыз дип уйлыйм. Сәләтле балаларны барлау һәм үстерү, аларның туган телдә белем алулары өчен шартлар тудыру, федераль дәүләт белем бирү стандартлары шартларында туган телдә белем бирүче мәктәпләрнең һәм балалар бакчаларының эшчәнлеген яңарту. Булар барысы да алга куелган максатлар һәм бурычлар. Сез Киров районының иң борынгы балалар бакчасында кунакта бүген. Бу балалар бакчасына нигез 1938 елны салынган. Биредә 7 группа. Шуларның берсе безнең татар төркеме. Әлеге балалар безнең күп милләтле. Биредә сез
17 төрле милләт баласын күрә аласыз. Алар шуның хәтле бер-берсе белән тату. Әлеге грантны алгач, безнең куаныч эшләргә сыймады. Чөнки без иң беренче булып үзебезнең материал базаны ныгытырга теләдек. Балаларга утырырга урындыклар алдык. Яңа елда аның тирәсендә әйләнеп җырларга шыршы алдык. Кыш баба костюмнары алдык, милли төрле костюмнар алдык. Шушы костюмнарны инде матур үтүкләр өчен парогенератор, үтүк алдык. Тәрбиячеләргә кулланыр өчен ноутбук алдык, мониторлар алдык. Әлеге грантны яулап алыр өчен бик күп көч салынды. Биредә ата-аналар көче, педагогларның көче, балаларның көче. Бу бик зур хезмәт. Безнең проектның исеме Атала заманча адымнар современные шаги дип. Әлеге проект нигезенә арт-технологиялар салынган. Бу күңелле үзе яңа программа булып чыкты. Монда инде балалар әкият системасына керәләр, үзләре әкиятләр төзиләр. Шулай ук песок технологиясын кулланалар. Шулай ук инде безнең шушы проект нигезендә төзелде ата-аналар белән түгәрәк. Ул түгәрәкнең исеме без булдырабыз дип атала. Ата-аналар атнага бер килеп, үз теләкләре белән татар теле өйрәнәләр. Аларга бу бик ошый. Балалар бакчасында шулай ук әкият дигән түгәрәк эшләп килә. Аның җитәкчесе безнең инде өлкән буын тәрбиячесе Илмира Юнысовна җитәкли. Әлеге түгәрәкне эшләтеп җибәрер өчен иң беренче безгә кирәк булды костюмнар. Шуңа күрә инде без шушы грант акчасын алуга куанып костюмнар сатып алдык. Балалар аларны киеп, рәхәтләнеп бийләр, җырлыйлар, төрле спектакльләр куялар. Bizim балалар бакчасы ул искиткеч бакча. Биредә һәр бер вакытта тире стеналар күрәсез. Менә бу тире стенага гына игътибар итегез әле. Һәр бер менә шушындагы элемент, һәр бер предмет безнең ата-аналар һәм тәрбиячеләр тарафыннан эшләнгән. Әлеге стена безнең атала күр, уйла һәм эшлә дип. Шушы тире стенаны кулланып, балалар иллеләп автор уены уйный алалар. Монда бик күп төрле безнең милли әкиятләргә багышланган сценарийлар язылган. Менә сез аларны монда күрә аласыз. Аюларны, бүреләрне, әбиләрне, бабайларны, әйме адык шалкан әкиятен. Күрәсез күкне, кояшны, һава торышын, санау һәм башкалар. Балалар бакчасыннан чыгып киткәндә бала 167 сүз белеп чыгып китәргә тиеш. Менә бу календарны безнең тәрбиячеләр үзләре эшләделәр. Ул безнең авторлык календары дип атыйк инде без аны. Менә мәсәлән, көз җитә икән безнең балалар нинди сүзләр белергә тиеш? Бабай, әби, малай, ипи, сөт, шәй. Ә кыз җиткәч инде алар машина сүзен, песи, эт, куян сүзен, инде яз җиткәч инде алар безнең 5-кә хәтле санарга тиеш. Инде җәй җиткәч без бүтән сүзләрне кулланып, җөмләләр төзеп, шушылай итеп җөмләләр төзеп белергә тиеш. 1 алма, 2 алма, 3 алма, 4 алма, 5 алма, 7 алма, 8 алма, 9 алма, 10 алма. Alma тәмле, alma кызыл. Балалар башкыштан менгәндә шушылай итеп саный өйрәнәләр. Әлеге матурлыкны, дуслыкны биредә эшләүче тәрбиячеләр коллективы булдыра. Мин аларга шуның хәтле рәхмәтле, алга таба да шушылай итеп матур итеп бергә эшләргә насыйп булсын. Беркемгә дә сер түгел, барлык балалар мультфильм карарга ярата. Ничек ясалсын ул мультфильм? Бүгенге көндә милли мәгарифкә республика күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятны өйрәтү әһәмиятле юнәлешләрдән санала. Туган тел укытучыларының статусын күтәрү, аларның педагогик тәҗрибәсен арттыру өчен оештырылган төрле конкурслар мөһим роль уйный. Яшь талантларны ачыклау һәм үстерү максатыннан мәгариф идарәсе ел сайын төрле чаралар оештыра. Милләт-ара килешүне ныгытуга, рухи, әхлакый кыйммәтләрне үстерүгә нигезләнгән патриотик, гражданлык тәрбиясе бирүгә корылган тәрбия эше аерым системага салынган.
Безнең балалар бакчасы 2020 елның декабрендә ачылды. Безнең әле эшли башлавыбызга тулы көч белән ел ярым гына. Менә шушы грант турында ишеткән вакытта әле эшли башлавыбызга ярты ел гына иде безнең. Ләкин шуңа да карамастан эшләгән эшләребез күрсәтерлек, нәтиҗәле эшләребез байтак иде. Алга куелган максатларыбыз тагын да күбрәк. Шуңа күрә без бердә курыкмыйча Туган тел хайлык байлыгы исемле проектыбызны тәкъдим иттек һәм җиңүгә ирештек. Бу безнең өчен бик зур җиңү, бик зур шатлык булды әлбәттә. Бу проектның асылы нидә соң? Безнең бакчабызның приоритет юнәлеше булып, балаларны һәр яклап үстерүдә интерактив технологиялар куллану. Һәрбер без беләбез инде, без хәзер альфа-бон балалар үстерәбез. Алар инде интерактив мәгълүмати технологиялар белән бик нык таныш, беләләр. Шуңа күрә дә без дә бу юнәлештә эшләргә тиеш, аларны кызыксындырырга тиеш һәм шушы максаттан грантта җиңгән акчаны иң беренче чиратта тәрбиячеләребезнең шушы өлкәдә белемнәрен арттыруга, укытуга тоттык. Материаль техник базаны байыту уңайыннан без алдык балалар бакчабызга мультстудия. Иң беренче чиратта балалар татар телендә мультфильмнар төшерәләр. Бу бик кызыклы процесс. Аларга бик ошый, нәтиҗәсе дә аны әтиенләргә, дусларына күрсәтәләр. Бик мавыктыргыч эш. Һәм икенче безнең методик әсбабы инде бу җиһаз. Бу әле Казан балалар бакчалары өчен яңалык. Бу интерактив идән. Бу уенда без балаларны хайваннар белән һәм аларның яраткан ризыклары белән таныштырабыз. Алай гына да түгел, бу уен безнең аяк белән уйнанырга тиеш. Ләкин балалар уйный башлагач та аның Инзия Фазыловна бу бит ризыклар аяк белән ярамый диделәр. Шуңа күрә алар үзләреннән-үзләре аларны кул белән ашата башладылар. Бу инде безнең компьютер уеннарының әхлаки тәрбия бирүе дип аңлаталым. Әйе, Казан шәһәрендә без беренчеләрдән булып бу җиһазны үзебезнең балалар бакчасында булдырдык. Бу әлбәттә бик кирәкле, бик кызыксындыручан. Шулай ук телне өйрәнгәндә дә менә балалар уен аша үзләре дә сизмичә телне ныгыталар, сүзләрне ныгыталар. Бик әһәмиятле техник чара. Без Казан шәһәре Киров районында Залесный бистәсендә урнашкан Алтын хыял балалар бакчасы. Бакчабыз бик зур. Бездә 18 төркем. Алтын хыял балалар бакчасының үз гимны бар, шук тәрбиячеләр тарафыннан язылган. Бакчабызда 340 бала бүгенге көндә, 34 педагог эшли, инде командабыз 80 кеше. Командабыз бик зур, барысы да тырышлар, уңганнар, бөтен уңайлыкларыбыз булдырган, рәхәтләнеп, шатланып, куанып бергә эшлибез. Безнең өчен бик тә кирәкле булган әлеге грантны оештыручыларга, Мәгариф министрлыгына, комиссияга, укытучылар, тәрбиячеләр, җитәкчеләр исеменнән үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм киләчәктә әлеге эш дәвамлы булыр дип ышанып калабыз. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Бүген яшьләр иде тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саулаша.